Жан авазын ишеткенін бар мы синен? Йылаганын сықырап ренжіштен. Демек болған оның йөрәген үзәгенә тишеп әрнеткен. Ишеткенін бармы ялгыз хатын кызның тып-тыңына йылап торганын? Жаны тәне белән сықыра, булдыра алганча тормыш кырганын. Әмма ул күрсәтмәс ачуларын язмышына булган тормышка. Ул барыбер телсез булып калыр. Аны мыскылларга тырышма. Бар нәрсәдән өстен була белә. Тәрбиясе аның җитәрлек. Гарип крабаны жәлләп яши. Түземлеге сипер китәрлек. Жан авазын сала, мышык-мышык йылап чыга оннан сүзләре. Шундый мәгънәсез кешеләр булганга, нурлар сипми башлый күзләре. Бәлки гаеп эзләүчеләр булыр. Булыр шулай ук гаеп табучы. Тагучылары да табылыр. Беркем тотмаган ләбаса шабуны. Рөхсәт бирәм. Барыбер изалмассыз. Мин барыбер сездән көчлерәк. Жан ачысына түзеп аваз салам. Көрәшергә җирдә көч кирәк. Иманым белән, каминлегем белән, изгелегем белән көчле мин. Мин һәр вакыт гадел булып калам. Шуңа күрә кайнар хисле мин. Шуңа күрә кайнар хисле мин. Автор Гөлнур Галимова.